Аларның җырлары шишмә шелтәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били, әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Эфирда таныш булыгыз тапшыруы. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Зөһрә ханым Зарифуллина. Тамашачылар Зөһрә ханымның моңлы җырлавы белән күптәннән таныш, әмма аның шулай өздереп гармунда уйнавы белән әле күпләр таныш түгелдер. Бүген исә без сезнең хөрмәтле тамашачыларыбыз Зөһрә ханым белән аны шулай гармунда өздереп уйнавы белән якынрак таныштырырга булдык. Зөһрә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Зөһрә ханым, бик матур итеп уйныйсыз гармунда өздереп, шулай бит тамашачы инде сезнең җырлавыгыз белән күптәннән таныш. Ә менә үзегез белән бу моң дәрьясы сезгә кемнән күчте? Кем сезне матур итеп җырлый һәм гармунда уйный? Шулай тамашачыларыбызны таныштырып битегез әле. Бик теләп таныштырып битәм. Мин үзем тумышым белән Кәкәрәтә авылыннан 7 балалы гаиләдә үстем. Һәм инде бәбкәләр саклап, су буенда чәчәкләр җыеп, сулар кыйынып, табигать кочагында үскәнгәме, әллә әтием белән әнием бик җырлыйлар иде, может бит алардан күчкәндер. Кичкенә чагыннан ук шулай урындыкны тотып, табуретка иде бит инде ул заманда. Табуретканы шулай кулларым белән бармакларны куеп, уйный башлагач, әтием белән әнием миңа гармун алып бирделәр. Әти-әни җырлагач, мәҗлесләр ул вакытта бик күп уздыралар иде бит инде. Һәрбер ашта әти-әнием җырлый иде, бәлки алардан күчкәндер инде. Беренче менә гармунда нинди көйне уйнарга өйрәндегез һәм ничә яшь иде сезгә? Мин беренче тапкыр гармунда уйнарга 4нче класста өйрәндем. Шушы табуретка ясап уйнаганнан соң, әти-әни гармун алып биргәч, әтиемнең әнисе мәрхүмә үлем түшәгендә ята иде. Мине өйдә уйнатмыйлар иде. Келәткә амбарга чыгып, караңгыда гына уйнап утыра торган идем. Ул вакытта солдатлар озата торган чак иде ахырысы. Солдатлар җырлап йөриләр бит. Без авылдан чыккан чакта дип, шул көйләрне уйныйсы килеп китте. Гармун алып биргәч, һәм инде менә шахты киен җырлыйлар иде бит инде. Шахты киен уйнадым, иң беренче көйләрем шул булды. Безнең капка төбенә әбиләр, апалар җыелып, уйналы сеңелем дип кич җитсә, турыбызда карчык-кырчыклар, апа, абыйлар җыела торганнар иде. Шуннан 4нче класстан бирле уйныйм мин гармунда. Нинди көйләр, нинди җырлар сезнең күңелегезгә якын? Минем күңелемә туган як турында, ата-ана турында һәм мәхәббәт турындагы җырлар күбесенчә ошый. Сузып җырлый торган җырларны яратам мин. Гармунда уйнау күңелгә ниндидер бер халәт бирәме ул? Бире, гармунда моңлы чагың буламы, зирәк борчылып торган чагың буламы, уйнап, җырлап та җибәрсәң, бөтен кайгы хәсрәтләрең читкә таралып китә, үзеңә җиңел булып кала. Һәм инде күтәренке кәеф белән калган башка эшләрне дә башкарырга мөмкин. Кешеләргә дә шулай ук тирә-юнеңдәге кешегә дә синең кәефең булса, аларга да күңелле бит инде. Зөһрә апа, менә сезнең кызларыгыз гармунда уйныймы? Кызларым уйнамый, безнең нәселебездә беркем дә уйнамый. Җырлаучылар инде әтием, әнием җырлый иде, апам, сеңелем Фәүзия Калимуллина җырлый, Аллага шөкер, сәхнәдә, улы да. Минем икенче кызым җырлый, һәм инде 4нче кызым җырлый. Калган кызларым җырламыйлар. Ә менә гармунда нишләп гаиләдә сез генә менә өйрәндегез? Сездә шундый теләк булдымы ул гармунда өйрәнү? Әлеге дә баягы әйткәнемчә, табигать кочагында су кыйынып, бәбкәләр саклап, көтү куып, сыерларны көтүдән каршы алып, бәлки табигать кочагында күбрәк булганга инде белмим, табигатьтән килгәндер дип уйлыйм. Менә Зөһрә ханым, сез гомерегез буе үзешчән сәнгатьтә, шулай бит? Мин гомерем буе үземне белә башлаганнан бирле шул гармун тотып өйрәнгәннән соң инде җыр гармунга тартылып яшәдем. Гел янымда
музыка белүчеләр, укыган кешеләр, белемле кешеләр туры килде. Һәм инде Ходай насыйп иткәч, ылыгайгач булса да, мин клубка кереп, клубта эшләү бәхетенә ирештем. Зюзәйнефткә караган нефтяник клубында эшләргә туры килде. Рәхмәт яусын Шамил Габдулгаевичка. Без үзебезнең коллективыбыз белән бөтен Нурлат халкына, хәтта районыбыз халкына, республикабыз халкына төрле сабан туйларга барып, әлеге дә баягы концертлар күрсәтеп, җырлап, биеп, күңел ачып ирдек. Һәм гармун бер вакытта да яныңыздан калмый инде сезнең. Әйе, нинди генә бәйрәмгә барсам да, яисә туганнарыбыз безгә бәйрәмгә килсәләр дә, гармун үзем белән йөри, бергәләшеп җырлыйбыз, биебез, күңел ачабыз, бик тә күңелле яшибез, Аллага шөкер. Зөһрә ханым, менә иҗатыгызда без уңышлар теләп калабыз. Әлбәттә инде үзегезнең яраткан тамашачыгызны бик матур итеп гармунда уйнап һәм әлбәттә инде бик матур җырыгызны башкарып тамашачыны сөендерерсез дип уйлыйбыз. Рәхмәт, бик теләп, шатланып. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген таныш булыгыз тапшыруның чираттагы кунагы Зөһрә ханым Зарифуллина иде. Зөһрә ханым үзенең моңлы җырлары белән тамашачыны сөендерсә, өздереп гармунда уйнау белән күңел кылларын тибрәтә. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, алга таба да без үзебезнең таныш булыгыз тапшыруында районда яшәүче үзешчәннәребез белән актив рәвештә таныштырып барачакбыз. Безнең җиребез талантларга бик бай. Хәзер барлык тамашачыларыбызны да сиңа дигән җыры музыкаль тапшыруын карарга чакырамын.